Казанның Апош Татар балалар театр студиясы шираттагы спектаклен тәкъдим итте. Яңа премьера Мәкәрҗәдә театр дип атала. Ул Илтезар Мөхәммәтгалиевның татар пьесалар мотивлары буенча эшләнгән. Казан сәүдәгәрләре байлар пароходка утырып Мәкәрҗә ярминкәсенә җыела. Шул ук вакытта ярминкәгә Казаннан сәйяр труппасы артистлары да килеп төшә. Татар байлары аларга ияреп килгән асраулар театрның нәрсә икәнен үз күзләре белән күрәселәре килә. Спектакльдә яшь актерлар нәрсә ул театр дигән сорауга җавап эзли. Мин монда яңа дусларны таптым. Мин Апош студиясын бик яратам. Мин асрау ролен башкарам һәм сыйшыкны уйныйбыз да, монда бийбез дә, җырлыйбыз да. Яшь артистларны премьерага студия остазлары, актерлык осталыгы һәм сәхнә теле педагоглары Зөлфия Вәлиева белән Миләүшә Шайхетдинова, педагог-хореограф Сергей Александров, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Ландыш Фәттахова әзерләгән. Бу спектакль 4 әсәрдән җыелган өр-яңа әсәр. Аны Илтезар Мөхәммәтгалиев җыйды. Без бу спектакль белән, шушы эшебез белән нәни апушларыбызны, шушы матур нәни артистларыбызны татар театрының нигезен өйрәтмәкче идек. Ничек чәч үрергә кирәк, шабатаны ничек бәйлиләр, ол япкычны ничек кияләр, шигүләре нинди формада, яулыкларны ничек киеп йөрергә кирәк. Без менә буларның барысында кызларга, егетләргә бөтенесендә өйрәттек. Безнең балаларга театрга мәхәббәт уяту иде. Театрның нинди субстанция икәнен өйрәнү иде. Нинди могҗиза көч ул. Балалар белән бергә аны өйрәнәбез, карыйбыз һәм үзебезнең олы беренче артистларыбызга, сәйяр труппасына, драматургларыбызга үзебезнең бу спектакль белән рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Ләлә Зайнуллина, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.